Синде минем гәүдәләнде илне сөйгән йөрәк тибешем. Җырым иде антым, яшәсәм дә, үлсәм дә тик туган ил өчен. Ал кояшлы бәхет бакчасында чәчәк аткан нәфис гөл төсле, суарылып халкым назы белән җимешләнеп җырым җитеште. Шагылдырды җырым шат илемдә данлы, иркен, рәхәт яшәүне. Чишмә төсле җырым тамчысыннан яшь күңелләр үсте, яшәрде. Килде фашист. Туңгыз борны белән керде җимереп илем капкасын. Эшкә җикте бөтен Европаны, ваткан, кискән канлы балтасын. Вакыт җитте. Хәзер ярты юлда куеп торып тыныч эшемне, багышларга ватан сугышына үземне һәм каләм көчемне. Аргамагым, әйдә, канатланды. Җил булып уч сугыш кырына. Җырым утын кырыш сөңге итеп мин күтәрдем хәзер кулыма. Каләмемне салдым юл сумкама, автоматым тактым аркама. Фашистларга каршы пуля һәм җыр бил кайшымда бергә саклана. Җыр таратса эфир дулкынына илнең данлы хезмәт тавышын, фашистларның хәзер баш очында бомба булып җырым ярылсын. Барга уйный еракта, туплар сөйләшкән якта. Егет китте шул якка, атланып аргамакка. Егет китте шул якка, атланып аргамакка. Яңгыра җырым халык байрагының утлы сүзе булып һавада. Канатлантыр җиңү дәрте белән йөрәкләрне кырда, калада. Әйдә җырым, безгә вакыт җитте сугыш кырнайга бетәргә. Кара җанын тетеп фашизмның уяксәсен ташык этләргә. Әйдә җырым, батыр җиңү дәртен алып керик ялкын эченә. Мин калмасам җирдә, син калырсың. Һәйкәл булып үлмәс эшем.